Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Ләйсә бәйнәл абди ва ширки илля таркус сала, фә иза таракаха фәкад әшрак. Аллаһның колы белән ширк арасындагы аерма намаз калдыру. Кем намазын калдырды, ул ширк кылды. Кем намазын калдырды, ул ширк кылды. Чынлыкта бу бик куркыныч хәдис. Кемнәр өчен? Намаз калдырган кешеләр өчен. Мин мөселман дип йөреп, бүгенге көндә намаз калдырган кешеләр өчен. Намаз исламның бер нигезе. Исламның бер нигезе. Аллаһ әмерләрен иңдерде пәйгамбәребезгә Җибриил фәрештә аркылы. Ләкин, ләкин намазны әмер иткәндә пәйгамбәребезне күтәрде күккә. Пәйгамбәребезне күтәрде күккә. Пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә әмер итте намаз. Һәм беренче әмерендә ул әмер итте 50 намаз. 50 намаз. Һәм соңыннан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм киметүне сорагач, сорагач, сорагач күп мәртәбә Аллаһ субханаху ва тааля калдырды бары тик 5 намаз. Һәм бүгенге көндә 5 намаз укыган кеше 50 намаз укыган әҗер савап ала үзенә. Һәм әйтеп әйткәнебезчә, бу хадис бик куркыныч намаз калдырган кешегә. Намаз калдырган кешегә. Чөнки галимнәр кайбер галимнәр әйттеләр, Намаз белә торып намаз калдырган кеше ул мөселман була алмый диделәр. Мөселман була алмый диделәр. Һәм бу хәдис менә кем намазны калдырды, ул ширк кылды. Шуңа күрә намазны калдырырга ярамый. Намазны калдырырга ярамый. Бигрәк тә намаз укыган кешегә, намаз укыган кешегә. Һәм хәтта намаз көн саен намаз укыган кеше әгәр бер намазын сәбәпсез калдыра икән, бер намазын сәбәпсез калдыра икән, бу намазның җәзасы, ягъни бу намазга када кылу юк. Бу намазга када кылу юк. Әгәр дә ул бер сәбәпсез намазын калдырды икән, мәсәлән, э, берәр кеше өйлә намазын укымый, икенде вакыты кергәнчегә кадәр. Бер сәбәпсез, мәсәлән, ялкаулыгы аркасында укымый. Һәм ул икентедән, икендедә, икенде вакыты кергәч, аср вакыты кергәч, әгәр дә шушы өйлә намазына када кыласы килсә, ягъни э, өйлә намазын укыйсы килсә, аның бу намазы кабул кылынамы? Ул өйлә намазын кайтарачакмы? Юк, кайтармаячак. Ул бу намазын инде кайтара алмаячак һәм бу намазы өчен, бу намаз өчен соралачак Аллаһ каршында. Аңладыгызмы? Шуңа күрә намазны калдырырга ярамый. Бу исламның бер төп нигезе. Әгәр сәбәбең юк икән калдырырга, намазны укырга кирәк.